Кирәк икән заманча һәм ретро җырлар, кирәк икән радиоспектакльләр, тыңлаучыга киң сайлау мөмкинлеге бар. Тарихта беренче тапкыр татар телле радиостанция җитәкчеләре милли радио үсеше, проблемалар һәм киләчәккә планнар турында түгәрәк сөйләгә утырып сөйләште. Тулырак хәбәрчебез әзерләгән видео язмада. Радионың кайда яңрауы мөһим түгел, милли радио өчен контент, ягъни эчтәлек мөһимрәк. Илшат Аминов сүзне әнә шуннан башлады. Хәзер инде менә радиостанциялар күбәйгәч, аларның һәрберсенең дә үз йөзе булырга тиеш. Менә ул йөзне хәзер табып, үз аудиториясын табып һәм алда көннәрдә цифровизация булган чакта, безгә цифрланган чакта безгә үз урынны табарга кирәк. Соңгы елда милли радиолар саны артты. Һәр тыңлаучы күңеленә хуш килгән яшьлыкка кушыла. Бөтен татар халкының музыкаль, әдәби байлыгын халыкка җиткерергә мөмкинлекләр күбәйде. Татарстан радиосы һәм Татарстан авазы интернет радиосы милли ядкәрләребезне яңрата. Алтын хитлар Болгар радиосы дулкыннарында, заманча җырлар Татар радиосында. Шигърият яратучылар өчен Татарстанда Китап радиосы барлыкка килде. Алга таба радиода фәнни популяр, әдәби, мәдәни һәм тарихи тапшырулар күләме арттырылачак дип бүлеште радионың баш мөхәррире Алмаз Миргаязов. Тәртип радиосы халыкка кире кайтты. Хәзер аны 93.1 FM яшьлегендә Казанда, 90.2 FM яшьлегендә Чаллыда тыңлап була. 7 май радио көнендә яңа йортлыда булдылар. Тәртип радиосы студиясы ачарга радио тыңлаучыларны туры эфирдә сәламләргә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Безгә күбрәк кеше тормышының үрнәге кирәк. Ничек итеп гаиләнең кадерлеге, өзебезнең телебез, җиребез. Милли радио эшчәнлегендә тагын бер проблема – кадрлар мәсьәләсе. Кызганычка каршы, төпле иттереп, зур күләмле, фикерле тапшырулар эшләүче кешеләрне табу авыр. Баралар юк димим мен, яшьләр арасында җитәрлек, ләкин аларны табу бигрәк тә безнең хезмәт хакларына җәлеп иткән әлбәттә авыррак. Алга таба интернет һәм цифр мәйданчыкларында урнашу өчен бердәм милли радиоплеер булдыру максаты тора. Бу исә милли радио тыңлаучылар санын тагын да арттырачак. Айзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.